Ну, мен гомумән горурланам бу фестивальнең. Именно менә бездә булу, Казанда булу. Бу безнең генә дәрәҗәне күтәрми, бу гомумән Россиянең дәрәҗәсен күтәрә торган вакыйга. Чөнки бүгенге көндә бездә милли сәясәт бик аксый. Менә минемчә без менә шушы фестиваль белән күрсәтә алабыз. Һәрбер милләт кадерле, һәрбер милләтнең үзенчәлеге белән яшәргә хокукы бар. Һәм гомумән без бай ил. Менә шул фикерләр. Мы очень благодарим организаторов фестиваля, правительство и Министерство культуры Татарстана за оказанную возможность представить театральное искусство на лучших площадках Казани. Для нас театральный фестиваль «Наурус» является возможностью найти контакты с нашими коллегами. Именно в рамках этого фестиваля появились новые творческие уникальные проекты, которые будут в том числе представлены на этом фестивале. И, конечно, возможность стать хедлайнерами фестиваля для нас это признание того театрального процесса, который происходит в нашей республике. Benim bir nəzərim var. Navruz festivali bizni birləşdirər. Navruz festivalində biz bir-birini tanıyırıq. Bizə o uğuşlar getirər. Çünki biz Tataristanlı, Kazanlı dağlar bitirəriz. Mən dilərim bizim qonaqlara, tamaşaçılara yaxşı yıllar, həm uğuşlar. Rəhmət sizə gəlib.